Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күренекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәрвакыт уйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Тыпыр бирегә тимер идәннәр кирәк. Тыпыр тыпыр бирегә тимер идәннәр кирәк. Тимер идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк. Тимер идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк. Хәтфә паласлар өстенә имән өстәлләр кирәк. Хәтфә паласлар өстенә имән өстәлләр кирәк. Имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк. Имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк. Әнисә, гүзәлем. Әнисә, Әнисә. Әнисә, чибәрем. Әнисә, Әнисә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Казаннан Казанга тапшыру кысаларында күренекле артистларыбызның җырлы биографияләренә багышланганнары дөнья күреп килә. Бүген сүзебез күпләргә инде таныш булган, кайчандыр дөньяларны гөрләтеп торган Татарстанның Саксык рок-фолк группасы иҗаты аркылы билгеле шәхес, әлеге музыкаль төркемнең җырчы солисты Заһир Насибуллин хакында. Ташкентта туып, Яр Чаллы шәһәрендә үсеп, биредә дөнья күргән, күптән түгел 65 яшен билгеләп үткән милләттәшебез Заһир Насибуллин бүгенге көндә республикабызның Сарман районы Югары Чыршылы авылында яшәп, һәрвакыттагыча татар аңы өчен бераз үзенчәлекле гитаралы иҗаты белән күпләрне таң калдырып, яшәештән тәм табып, сәнгать белән шөгыльләнүен дәвам итә. Кая мин? Нинди җиргә эләктем? Татарстанда мин, әллә чит илдәме? Бар җирдә Битлз. Битлз монда. Битлз монда. Битлз монда. Кая эләктем? Кая эләктем? Хәзер без моны ачыклаячакбыз. Каян барлыкка килде бу Битлзга мәхәббәт? Бәләкәй чактан дисәң, гитарада өйрәнгәч, укыган чагында инде мин өйрәндем дә инде. Урамда малайлардан иң соңгысы мин өйрәндем гитарада. Һәм бар дусларыма, алар җиде кыллы гитарада уйныйлар иде алар. Ә мин аларның барысын да өйрәттем яңадан алты струнный инде, классика. Минем белүемчә, сезнең беренче инструментыгыз уйнарга өйрәнгән ул баян булган, шулай бит? Баян түгел, әтинең гармун. Ике рядлы, шундый Һәм бер мәлдә сез гитарада уйнарга өйрәндегез. Аннары инде мин хыялланып йөрдем гитарада. Хыялый егет кечкенәдән җырларга да хирыс була. Гаилә архивында аның 12 яшьлек чагында туганнары алдында башкарган кызыклы аудиоязма сакланган. Шунсы игътибарга лаек, инде шул яшүсмер чакларда, фамилиясе дә әле үзгә Кадыров булып торган вакытларда, Заһир үзенең завыгын күрсәтеп диярсең, Илһам абый Шакиров репертуарындагы җырларны да үз иткән. Кадерле иптәшләр, сезнең алдыгызда хәзер Кадыров Заһир выступать итә. Үзенең 12 яшьлек булуына гына карамастан, ул татар көйләрен бик матур иттереп җырлый. Ватаным Татарстан, ямьле синең кырларың, ә белмим нигә Казахстан, колагымда чыңлый җырлары. Ә белмим нигә Казахстан, колагымда чыңлый җырлары. Эй, Гашыйк казак кыз, гашыйк казак кызына Тузгалана йөрәгем, кара кашы гүзәлем, Исемә төшкән саен. Үсә төшкәч, тавыш та үзгәрә, кыяфәт тә билгеле. Бары тик уку еллары белән хушлашу гына, күпләребезнеке кебек, Заһирның да мәктәп вальсы белән тәмамлана. Школьный бал, школьный бал, в зеркалах танцуют свечи, я смеюсь, я пою. Ах, какой чудесный вечер, отчего вдруг слеза на щеку мою упала. Очень жаль, что нельзя в жизни все начать сначала. Мы с тобой пробежим по бескрайним коридорам. До свидания, класс. Мы к тебе вернемся скоро, но слова, как песок, канут в бездну, канут в лету. Нам в ответ тишина, ни ответа, ни привета. Звуки вальса в ночи глаз твоих, сияние рядом. Этот зал, этот бал навсегда запомнить надо. Никогда нам сюда вместе с детства не вернуться. Уходя, уходя, постарайся оглянуться. Кечкенәдән әтисез калган, әби-бабай кочагында үскән Закир күпне күргән тормышында. Шатлык сөенечлесен дә, моңсу көенечлесен дә, әмма ничек кенә булмасын, ул үзе сайлаган сәнгать юлыннан һич кенә дә тайпылмый, уңышка омтыла-омтыла иҗат итүен дәвам итә. Төрле ансамбльләрдә эшләп, кече залларда да чыгыш ясарга, рестораннарда да җырларга туры килә үзенә. Ә менә чын-чынлап популярлыкка Заһир Насибуллин 1988-1993 елларда Яр Чаллы шәһәрендә оештырылган Сак-Сок рок-фолк төркеме солисты буларак ирешә. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәнә микән? Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәнә микән? Ул да мине сагынганга, күбәләгем, түгәрәгем, асыл кошым, сандугачым, җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганга, күбәләгем, түгәрәгем, асыл кошым, сандугачым, җырлап җибәрә микән? Иҗади үсештә истәлекле бер этап ул Заһир Насибуллинга Германиядә данлыклы инглиз телендә башкаручы Гудро Лаус белән бергәләп борынгы татар халык җырларын яңгырату мөмкинлеге биргән музыкаль проектта катнашу. Әлеге җырларны саклаучы компакт-дисклар 1995 елда Германиядә дөнья күрә. Миңа калса, бу язмадагы татар халык җырлары күбесенчә инглиз телендә яңгыраса да, сокландыргыч матур, моңлы, күңелгә ятышлы. Борынгы җырлар әлеге башкаруда бүгенге көн таләпләренә, зәвыгына туры китерелеп, кеше дигәнең нинди генә милләттән булуына карамастан, кабул ителерлек итеп, җиңел, йөрәккә ятышлы итеп җиткерелә. Әйтегезче, кайсыгызның озату кебек борынгы татар халык җырын инглиз телендә ишеткәне бар иде моңарчы? Рәхим итеп тыңлагыз, хөрмәтле тамашачым. Just before I left you, kissed me so softly, looked into my blurry eyes, left my heart grieving. Ә менә монысы әби-бабаларыбыз көйләп моңланган халкыбызның олы юлының тузаны инглизчә. Татар моңы телне аңламасаң да күңелләргә үтеп керә, шулай бит? Себер татарлары җырын инглиз телендә тыңлагыз. Well, I rolled away on horseback, dropped my feelings in the ground. Had no sense of time or space, couldn't get your words out of my mind. Now the rain is tearing through me and my eyes are turning wild. Calling your name in the shadows, got to find you see tonight. Oh, hero, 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 oh, hero, hero, oh, hero, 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 oh, hero, hero. Җиттем чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember. 2004 ел Захир Насибуллинга күптәнге хыялын Beatles иҗаты белән якыннан танышу, үзе кебек бу егетләргә аларның иҗатына мөкиббән калучылар белән аралашу мөмкинлек бирә. Ул Яр Чаллының Яр Бенд төркеме белән бергәләп Англиянең танылган Ливерпулендә булып кайта. Биредә ел саен Beatlesны яратучы бар халык, яше карты җыела, махсус атналык уздырыла икән. Шунсы кызык, Чаллының Яр Бенд төркеме Рәсәйдән беренчеләрдән булып катнаша. Онытылмас очрашулар, истәлекле бүләкләр, кабатланмас атмосфера, монда тудырылган үзгә бер мохит барсы да бүгенгедәй аның хәтерендә. Ливерпульдә булдык 4 елда бердән бер музыкантлар Beatles төркеменең сәхнәләрендә алар уйнаган, иҗат иткән ниләрендә безгә менә Ходай насыйп итте катнашып җырладык. Тормыш матур һәм катлаулы, төрле чаклар булды. Күңелләрем бер сагышка, бер шатлыкка тулды. Күзләремдә кайчак кайгы, кайчак шатлык яше. Матурлыкка, яктылыкка гел тартылып яшим. Заман зарын иңгә алам, алам йөрәгемә. Яңа җырдай ага тормыш йөрәк түзәгенә. Күңелемдә ышаныч бар килер көннәремә. Чөнки бәхет кошы кунган минем иңнәремә. Бәхет кошым сайра минем өчен. Күрәсеңме йөрәгемдә яңа сөю хисем. Бар дөньяга гашыйк әле гашыйк. Синең белән бәхет кошы яңа дөнья ачыйк. Захир Насибуллинның тормышында күп казанышларга ирешкән талантлы татар улы Ринат Ибрагимов белән дуслыгы, иҗади фикерләр килешүе, бердәмлек тә аерым бер урын алып тора. Әнә хәтта бергәләп Кореяларга тикле, әлеге илнең башлыгы туган көне уңаеннан Рәсәйнең күп санлы популяр талант ияләре белән бергәләп барып чыгыш ясап кайтканнар. Захир Насибуллин ул вакытларны бик еш кәефләрне күтәрердәй итеп искә ала. Төньяк Кореяда анда Ким Чен Ирның туган көне иде исән чагында, 15 бәйрәм, 17 апрельдә язгы фестиваль дип аталган. Шунда Рәсәйдән Рәсәйдән бер 300 артистлар сайлап алдылар. Анда специально сайлап, менә бер самолетка утырттылар, алдан конкурс ясадылар Мәскәүдә. Ринат абыйга әйттеләр, Кореяда Ким Чен Ирга багышлап берәр җыр башкарырга кирәк. Его имя Ким Чен Ир родной. Менә шундый матур сүзләр бар иде анда. Әлбәттә, бу шаян истәлекләрдән. Ә башка җитдиләренә килгәндә, 2005 елда Заһир Насибуллин Ренат Ибрагимов белән бергәләп Казанның 1000 еллыгына махсус программа әзерләп, башкалабыз тамашасын шатландырган. Рәсәй шәһәрләре һәм дөнья буйлап күп тапкырлар уңышлы гастрольләр оештырган талантлы шәхесләр дә әле. Җырсыз яши алмам бер көндә мин, Тамырларым буйлап моң ага. Бәхетем дә җырлар, шатлыгым да җырлар өчен тудым дөньяга. Җыр чакыра мине җиңүләргә, җыр чакыра янып яшәргә. Җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле җырдан йөрәк яшәрә. Җыр чакыра мине җиңүләргә, җыр чакыра янып яшәргә. Җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле җырдан йөрәк яшәрә. Рахмат, спасибо. Вы знаете, я хочу вам представить автор вот только что прозвучавших песен, автор музыки этого альбома Захир Насибуллин. Дорогой Захир, я с большим удовольствием тебя поздравляю с юбилеем. 65 лет, полжизни прожил, впереди еще большая жизнь и, главное, творческая жизнь. Я вспоминаю наше выступление на тысячелетие Казани, это был 2005 год, когда мы с группой из Челнов вечером, даже ночью у Кремля на Большой площади исполняли целую программу из твоих песен, посвященную юбилею Казани. Прекрасно нас приняли, большая работа была сделана. И все, что мы встречались с тобой здесь, в Москве, столько делали программ, песен прекрасных ты написал. Я тебе желаю еще больших творческих успехов. В принципе, еще все впереди. Творчество должно не иссякать. Я тебе желаю еще вечной-вечной молодости, творчества, здоровья. И сам был бәхетлек, бәхет, байлык телим сиңа. Бүген дә Заһир Насибуллин үзе сайлаган сәнгать юлына тугры калып, иҗат итүен дәвам итә. Героебызның инде күңелдән чыгып, дөнья күргән, әмма әлегә зур сәхнәләрдән яңгырамаган күп санлы җырлары да, аларны моңга салган автор-башкаручы Заһир Насибуллин үзе дә тиздән очрашуларга ниятләр кылып, тамашачыларны сагынып, көтеп калалар. Хатын кызның булмый сөйкемсезе, һәрберсе үзгә мөлаем. Яшәү яме, гаме итеп аны яраткандыр Алла мөгаен. Яраткандыр Алла мөгаен. Хатын кызның булмый сөйкемсезе, таң балкыш аның күңеле. Елмайганда гүзәл затларыбыз, кояш чыккан кебек түгелме? Кояш чыккан кебек түгелме? Энҗе мәрҗән итеп тезеп, бәхетемне сиңа бирсәм алырсыңмы? Алырсыңмы? Бөтен дөнья каршы килеп, йөз чирсә, син янымда калырсыңмы? калырсыңмы? Олы юлдан читкә китеп кайта алмасам, юл күрсәтеп барырсыңмы? Өмете сүнгән җанымны кабызырлык сүзләр эзләп табырсыңмы? Сүзләр эзләп табырсыңмы? Юлдан барган кеше генә бары юлчы була ала. Рәхәт итеп ял итәсең килсә, башта арып кара. Алга ашыгасың, ә алдагы бик тиз артта кала. Дөрләп кабынган ут нәкъ шулай ук тиз сүнгәнче яна. Ярый ла ул, ярый ла ул, ярый ла ул, ярый ла ул. Күптән түгел 65 яшьлеген билгеләп үткән талантлы шәхескә без дә саулык, сәламәтлек, илһам чыганаклары сүрелмәвен һәм киләчәктә дә бары тик уңышлар насыйп булуын теләп калабыз. Борылам да карыйм артка, Моң өзелеп төшә йөрәктән. Йөзеп барам гомер корабында, уңда сулда еллар алышы. Шатлыкларым шаян ак дулкыннар, кара дулкын кайгы сагышым. Язмышымның шаулы ак диңгезе, ничә тапкыр мине сынадың. Давылларың епте аягымнан, кабат торып бастым, сынмадым, сынмадым. Йөзеп барам гомер корабында, ак җилкәнем ныклы тузмаган. Җанда дәрман, йөрәгемдә илһам, таңнарым да әле узмаган. Язмышымның шаулы ак диңгезе, елаттың да кабат җырлаттың. Ак чарлаклар, ак өметләр белән бәхет ярларына озаттың, озаттың. Йөзеп барам гомер корабында, янда дуслар мине сөйгәннәр. Дошманнарым читтән карап кала, көнләшүдән кара көйгәннәр. Язмышымның шаулы зур диңгезе, кыяларга илтмә ялгышып. Барыр юлларымда маяк минем, йолдызларның якты балкышы, балкышы. корабында Йөзеп барам, гомер корабында.